Прямой эфир. Прямой эфир бик күп сорыйлар. Хәерле көн. Хөрмәтле коллегалар дип әйтәсем килә инде. Минем иң беренче чиратта рәхмәтләремне белдерәсем килә туганнарыма, шул хәтле ярдәм иткән өчен, туганнарыма, дусларыма, дусларым бик күп булып чыкты минем. Бик күп булып чыкты. Коллегаларымнан да бик күп ярдәмнәр килә, чөнки бу минемчә бик зур адым. Мин моңа эзләргә генә бармадым бу адымга. Бу бик уйланып эш ителгән әйбер. Кайбер кеше әйтә, сценарий буенча язылган пиар юк, бу пиар түгел, бу дөрестлек, бернинди пиар түгел, миңа реклама кирәкми. Бу теге түзәр әмәл калмагач, мин бу адымга барырга булдым. Шуңа күрә рәхмәтләремне белдердем. Һәм сездән сораулар? Birinci sıralandı. Nizahның сәбәбе нәрсәдә? Нәрсәдән башланды Барс Медиа белән булган конфликт? Абыйлар арасында Низахның аны бөтен кеше дә белә. Марат Мавлютович үзе дә интервью бирде. Шулай бит интервью бирде. Анысы нәрсәдән килеп чыкканын, анысын әйтә алмыйм. Туганнар арасында булганда. Шулай бит. Хәзерге вакытка хәтле менә әле белмим. Ничек? Сезнең конфликт нәрсәдә чыкты Барс Медиада? Мин 15 ел дәвамында Барс Медиага хезмәт иттем. Мин анда эшләдем. Бик әйбәт булды, бик җайлы булды. Барс Медиа гөрләп торды, сез аны беләсез, татар җырлары гөрләп узды. Ләкин бу соңгы 2-3 ел арасында, соңгы 2 елда дип әйтим дә, менә Динә Маратовна килгәннән бирле Барс бетте. Без баттык. Без эшли алмыйбыз. Моннан тотып аталар, тегеннән тотып аталар, кысалар. Динә Маратовның башы белән эшли Иркә, җырчы Айгөл Миншакирова. Иркә нәрсә әйтә, шуны тыңлый Динә Маратовна. Без аңа түзә алмыйбыз. Без җырчылар, бик күп җырчылар китте. Бик исемле җырчылар китте. Сез белгән шул ук Алина Сафиуллина алсак, Дилә Нигъматуллина, Мөнир Рахмаев, Илмир Нагимова, Кермудинов, Илназ Бах, Раяз Фасыйховалар барысы да гафу итегез, күткә тибеп чыгарган җырчылар. Менә шул. Эш рәвеше, сез әйтәсез, Иркә идарә итә дип, ничегрәк идарә итә ул? Бөтен нәрсә белән идарә итә. Кемне концертка кертергә? Кем концертны бетерә? Бу концертта бу җырчы җырламый, бу җырлый. Менә шушындый әйберләр белән Иркә идарә итә. Мин Динә Маратовнага әшәке сүзләр әйтә алмыйм, чөнки мин күреп торам, без аны күреп торабыз, ул үзенең башы белән эшләми. Ул Иркә башы белән эшли. Иркә җырчы. Бүген мин аларның мөнәсәбәтләре турында сөйләмим, ләкин минем бөтен әйткән әйберләрем, минем видеоларым ул хак. Мин үземнең сүзләремнән кире чыкмыйм. Мин әйткән әйбер ул хак, һәм 2 атнадан без Алла берсә бик зур конференция җыячакбыз. Бөтен җырчылар киләчәк. Хәзер миңа җырчылар шалтыратып торалар. Без синең белән, һәм мин күреп торам, мин укып торам. Без синең белән, без бөтенсен әйтергә әзер. Куркучылар юк. Шуңа күрә без, гафу итегез, сөйләп бетерәм. Шуңа күрә без җырчыларның сүзләре дә, бик күп җырчыларның да сүзләре, бик күп әйтә сүзләре бар. Шуңа күрә бу конференцияне біз җыябыз. Һәм әлбәттә инде минем сүзләрем хаклы икәнлеген без детектор лжи аша күрсәтәбез. Чөнки без халыкка бит инде бу буш сүз булып калырга тиеш түгел. Шуңа күрә алар киләләрме, килмиләрме, без әлбәттә инде Динә Маратовна белән Айгөл Миндаровнаны да бик чакырып калабыз. Киләләрме, килмиләрме, инде анысы үзләре хәл итәләр. Килмиләр икән, димәк, минем сүзләрем хак, димәк, куркыр әйберләр бар. Киләләр икән, мин дә детектор лжига утырам. Мин куркмыйм. Гафу итегез, сез менә общий гына әйтеп киттегез, гомуми генә эшләргә йөрмиләр, тибеп чыгаралар. Әмма конкрет сезнең белән нәрсә булды соң?
Минем белән дә шул ук хәл. Минем белән бу арада, менә соңгы арада видео чыкканнан соң миңа бик күп җирдән шалтыраттылар, ТНВлар булгарлар. Безгә хат килде. Дина Маратовна хат язган ТНВларга, булгарларга хат язган, мине бөтен җирдән дә алып батырга. ТНТВдан, Татар радиосыннан инде алар мине архивлардан да алып аттылар. Мин бер кайда да юк. Һәм бүтән каналларга да шундый хат килгән. Имештер, минем договор буенча бөтен җырларым Барс Медиа компаниясына бирелгән, алынган, минем законым юк ул җырларга. Ләкин ул контрактны минем кулымда, ул контракт юк, мин алып килерим, сезгә күрсәтерим. Ул контрактны минем кулга бирмиләр. Нәрсә язылгандыр ул контрактта, мин белмим. Әгәр нәрсә эшләячәксез, мәсәлән, концертлар суганда, шул концертларда да башкарырга ярамый дисезләр. Мин инде безнең бит РАО дигән организация бар. Мин закон буенча РАОга закон буенча эшләячәкмен. Әлбәттә, РАО аркылы мин кайчып җырларга җыенмыйм. Һәм документ булырга тиеш бар тарафыннан да. Бу җырлар аларның җырлары икән, закон буенча алар сатып алынган җырлар, безнең җыр дигән документ китерергә тиешләр алар да. Ул яктан. Барс белән килешү төзедем мин кайчан? 15 ел элек түгел. Мин бит инде 3нче контрактта. Бу соңгы арада контракт вакытында, бу нормальный контракт, без бик рәхәтләнеп эшләдек, без гирләдек, безгә җырлар яздырдылар. Безне контракт, мин акча белән хәзер чыга алмас идем. Мин акчасыз чыккан җырчы. Минем аңа акчам юк чыгарга. Монда хәзер менә шушы контракт дәвамында бөтен законнарны үзгәртеп бетерде Дина Маратовна. Килде дә мондай закон чыгарды. Бу кагазга кул куй, булай ярамый, тегеләй штраф түгел, бу ярамый. Нинди закон бу, мин белмим. Минем бөтенләй башым буталды. Шуңа күрә бу кагазларны күрсәтсеннәр. Әле килешү бармы Барс Медиа белән? Мин хәзер 30 декабрь көнне былтыр инде 2019-да килеп заявление язып, контрактны изеп киттем үзем. Чөнки мин күреп торып инде Дина бит инде кайтты хәзер. Дина кайтмаганда да Дина кеше аркылы инде эшлидер. Уже эшләп булмый анда. Татар җырынан алып аттылар, моннан алып аттылар, бүтән концертларга тыкмыйлар. Банкетлар бар икән, заказлар бар икән, шалтыратып аны алмаска. Алай бит инде булмый. Нинди штрафлар бар димәсенә? Мәсәлән, бер җирдә күрәләр икән, син ул көнне сорамагансың, 50 мең штраф. То есть башта Барс Медиадан килештерәсез, шуннан гына файда булса бара. Юк инде, әлбәттә инде мин звонить итеп әйтергә тиеш. Банкетлардан башка эшләрдән сез акча аласыз һәм Барс Медиа белән бүлешәдегезме? Һәм нинди процент алалар? Юк, анысы инде икенче инде мәсьәлә, шуңа күрә без шул контрактның ниләрен мин бит анда белмим, нәрсә язылган, шуңа күрә мин сезгә ул белмәгән әйберне әйтә алмыйм. Шуңа күрә Дөресен әйткәндә, гафу итегез, ул бит инде контракт коммерческий тайна булды. Коммерческий тайна булырга тиеш. Шуңа күрә күпме мин түләгәнне мин сезгә әйтергә тиеш түгел. Шуңа күрә. Нәрсәдән килеп чыкты белән конфликт? Ике дусның шулай бер-берсенә төшенмәшү. Нишләптер бөтен кеше мине Иркә белән бик нык дус дип әйтә. Бу җырга карап бит инде дус дигән, якын дус берәү генә дигән җырлыйдыр сез дуслар. Әйе, без җырлыйдыр ик, но аңа карап без бит якын дуслар булмадык бер кайчан да. Без бер концертларда, безнең бит инде ул вакытта һәр көн концерт иде. Шулай бит. Без бергә йөрибез, без составта, без бергә чыккан җырчылар, шуңа күрә бөтен кеше уйлагандыр инде булар якын дуслар. Шул без җырладык кына, мин бөтен кеше белән дә әйбәт мөнәсәбәттә. Бөтен кешеләр белән дә. Миңа гына карата түгел бит инде ул мөнәсәбәт бөтен җырчыларга да карата. Төздек инде. Хәзер белмим күпме калгандыр. Иркә үзе инде калды. Белмим, алар нәрсә эшләп беткәннәрдер контракт белән.
начар сүз белән әйтмәдем. Мин булганны әйттем, бөтен татар эстрадасы батканны әйттем. Чөнки ул мин киткәндә дә мине батыралар, хәзер дә һаман да батыралар. Мине генә түгел, бөтен артистларга эшләргә бирмиләр. Әллә нинди сүзләр йөртәләр. Ниндидер без аңламый башладык инде. Башкасы ни торган әйберләр белән эшләп булмый. Менә бу 2 ел эчендә татар эстрадасы әллә нишләп бетте. Сез күрәсез, кемдер сугыша, кемдер талаша. Бу сүз йөртү, талаштыру, бөтенсе бу ниндидер урысча әйтмәшә бардак. Менә шул татар эстрадасы элек без бит алай дип талашып та йөрмидек, сугышып та йөрмидек, беркем белән дә ниндидер мөнәсәбәтләребез дә бөтен кеше белән дә әйбәт ия. Әгәр дә проблемалар килеп чыккан икән, һәм җырчылар моңа канәгать түгел икән. Ни өчен, мәсәлән, сез Барсмедияны гамәлгә куючы Марат Камил Гәрәевка мөрәҗәгать итмәдегез. Андый алар белән сөйләшү булдымы, яисә юкмы? Камил Мавлютовка мин турыдан миңа Камил Мавлютович зыян китерде дип әйтә алмыйм. Чөнки безнең белән турыдан-туры Динә Маратовна эшләде. Камил Мавлютович акционер. Артистларның менә кичә Фердусында тыңладым әле, ул да интервью биргән. Артистлар җыелып Камил Мавлютовичка бармакчы иде. Ләкин бик уйлап Динә Маратовна әгәр дә ул куйган икән, димәк, ул аңа бөтенләй ышана, ул бит аның туганы. Ничек ул безгә ышансын? Артистларга белмим. Без аңа барып җитә алмадык. Сез әйтәсез килә, Барсмедияда Камил Мавлютович беркем түгел, һәм аның фикере. Мин әйтәсем килми алай. Сез менә прессага чыктыгыз. Без прессага чыктык, чөнки анда минем Камил Мавлютовичны күргәнем юк. Мин Камил Мавлютовичны татар җырында булганын беләм, мин аны күрдем телевизордан. Ләкин мин аны татар җырыннан соң күрмәдем. Мин аңа ничем шалтыратып әйтим әле. Мин белән мин сезгә хәбәрләрем бар, сөйләшәсем бар дип мин әйтә алмыйм. Ул эштә юк, ул эштә күрмәде бүтән. Эштә Динә Маратовна. Аның белән сөйләшеп булмый. Мин бит сезгә әйттем, бу Динә Маратовна белән Айгөл Миндаровнаның менә бу мөнәсәбәтләрен мин сезгә сөйләячәкмен 2 атнадан. Мин сезне безнегезне чакырам. Шуңа күрә минем сүзләрем буш сүз булып калмасын дип, мин сезне чакырачакмын. Һәм без анда сөйләшеп торабыз. Әлбәттә, ул булачак. Бу буш сүз түгел. Без сөйләшәбез. Юк, безгә бит әзерләнергә кирәк, шулай бит без бит чакырып калабыз, алар уйлыйлар, алар киләләр. Вакыт бар, алар без иртәгә дип булмый. Артистлар җыялалар, аларның да сүзләре бар. Бу бит инде зур адым. Шуңа күрә әйдә иртәгә кил дип булмый пресс-конференцияны җыеп. Башта бит кешеләргә җиткерергә кирәк, нәрсә өчен без аны җыябыз. Аның вакытын билгеләп без әйтәчәкбез. Ландыш, бу низатның конфликтның юкка чыгаруының нинди юлларын күрәсез сез? Менә бу вазгыятны ничегрәк җайга салырга, кем эшләргә тиеш, ничек эшләргә тиеш сезнеңчә? Белмим, кем эшләргә тиештер. Миңа калса, Динә Маратовнаның үзенең башы булырга тиеш. Шул гына. Бер кешене дә тыңламыйча, әтисенә каршы чыкмыйча, тыңларга тиеш һәм эшләргә тиеш, бөтен җырчылар да тигез булырга тиештер дип уйлыйм инде мин. Шулай бит. Шуны күрә. Нәрсәсен беренче конфликт нәрсә аркасында килеп чыкты һәм соңгы тамчы нәрсә булды? Конкрет Безнең конфликт булмады. Мин бер кеше белән дә талашмадым. Сәбәп нәрсә булды? Китергә сәбәп мин түздем генә, мин бер кайчанда мин ярар дип генә бардым. Мин күреп тордым. Мине батыралар, мине тегеннән алып баталар, моннан алып баталар, юлларымны ябалар, әйләндермиләр, үзләрен вазифаларын үтәмиләр контракт буенча. Контракт буенча мин шулай итәргә тиеш, мин шулай итәргә тиеш. Алар тарафыннан мин бернинди дә ярдәм, бернинди дә үз эшләрен күрсәтә алмадылар миңа. Миңа да кирәк бит, мин бит, без бит инде взаимовыгода ниндидер булырга тиеш. Мин нәрсә өчен Барсмедиягә эшләргә тиеш гомер буе. Мин бит инде үзем дә хәзер
гаиләм бар. Шуңа күрә нәрсә өчендер мин бит инде эшләргә тиеш. Шуңа күрә алар тарафыннан менә бу соңгы 2 ел эчендә динә килгәннән бирле мин күрмәдем. Шушы дигән гаепләр рәттегез һәм сез Динә Маратовна сезне судка бирде күрмисез. Сезнең детектор лжидан кала башка дәлилләрегез бармы? Детектор лжи ул сезгә дәлил түгел. Башка дәлилләр. Нинди башка дәлил? Менә анысын күрербез ике атнадан соң дәлилләр. Судка биргән. Судка биреп судка бирсә дә, әгәр дә бирсә дә, судка бирү ул бит белә торып алдау дигән әйбер. Ә монда алдау минем сүземдә юк. Мин алдамыйм. Юк. Юк, иркәдән, Динәдән булмады әлбәттә, ләкин Динәдән ниндидер куркытулар миңа шалтыраттылар, яңа булды. Мин дирек Имештер зур кешенең кешесе видеоны алып атырыз дигән әйбер булды. Бер тапкыр булды. Бер шалтырату, шуннан соң шалтыратмадылар. Койдан зур кеше ул кем? Ну шулай әйттеләр инде, кем белә инде, мин әйтә алмыйм, без шуның шул хәтле теге зур кеше. Имештер, бәлки мине куркытырга теләгәннәрдер. Шулай әйтеп алдаганнардыр. Мин алдым трубканы, мин сөйләштем. Юк. Алмадым, бу видео инде тарала. Мин удалять итеп кенә нишлисең, инде таралган бит инде видео. Мин бу адымга белә торып бардым. Ничек бу бит сезгә селфи гына түгел, сторис түгел бу төшергә, ничек мин кайбер кеше әзерләнгән әйбер, әлбәттә әзерләнгән әйбер, бөтен кеше әзерләнә, нәрсәдер әйтер алдыннан уйлап эш ителгән әйбер, әлбәттә. Мин дөресе шул, әзерләнгән әйбер, әзерләндем. Чөнки зур адым. Әмма Барсмедиада 15 ел эшләгәннән соң Барсмедиадан чыгып китү гомумән Барсмедиадан киткән җырчыларга авырмы? Авыр әлбәттә. Менә мин хәзер укыйм. Мәсәлән, Эльмира Нагимовны алып инде шул ук, ул да бит инде язып чыгарган. Алар бик авыр булды аларга, чөнки тик торганда алып ату җырчы кешегә әйләнү, менә архивлардан алып аталар икән, ул бит инде җырчы, ул концертлар аларга бит бренд реклама да кирәк. Куерга алар нәрсә эшләр, реклама юк, кешегә күренмиләр, аларга мәсәлән авыр булды. Эльмира үзе күпме шулай сөйләде. Хәзер дә сөйли, үзенә дә шалтырата аласыз. Сораштыра аласыз артистлардан, теге миннән генә сүз чыкмасын, шуңа күрә һәрбер теләгән әйткән җырчы үзләренең теләкләрен белдерергә тиеш. Әмма бүтән шушы канагатсызлык белдергән җырчылар президентка мөрәҗәгать итәргә уйламыйсыз. Президентка хәтле. Аның турында әле уйламадык. Президент нәрсә әйтер? Шулай кир. Ландышта калмаган диyorsun. Siz берничә ел үзегез дә Барсмедиада эшләдегез, продюсерлык эшен беләсез. Барсмедиада Радик Артемьев та киткән, Марат Кәреев та аерым ничектер. Яңадан ничектер Барсмедиа кебек инде үзәк булдыру турында фикерләр бармы, юкмы? Барсмедиага бәлки конкуренция көндәшлек буларлык ниндидер башка продюсерлык үзәк көтәргән, юкмы? Белмим, ул турда дөресен әйткәндә уйламадым, ләкин яңадан мондый дәрәҗәле, мондый уровеньга күтәрелгән оешманы ясау, ул минем уйламамча бик авыр һәм бик күп чыгымнарны таләп итәр һәм белмим, андый кешеләр табылыр микән, юкмы? Юк дип, юк булмас. Сез ничек күрәсез бу конфликттың хәл ителүен Барсмедиада булган хәлләрне? Чыгу юлларын нидисез? Ну, ничек инде хәл итә? Анда нинди конфликт анда? Туганнар арасында конфликтлар бар бит инде, әйме. Утравада сөйләшәләр бит инде. Кайчан да булса сөйләшергә тиешләр. Ике взрослый кеше. Ничек инде? Ягъни, мәсәлән, алар әйтәләр икән, Динә Гәрәева китә, һәм бөтен татар артистлары яңадан кайта дигән сүзме? Андый мөмкинлек бармы? Мәсәлән, шундый шарт куелса. Кемдер китә, аннан кемдер килә, белмим, анда бит учредительләрнең дә конфликты, анда бит мин дөресен әйткәндә, масштаб. Мин белмим нәрсә икән. Аны менә шул бер туганнар гына беләдер бит.
Олар гына хәл итә ала. Артистларга җиңел була инде. Ну, Артистларга җиңел була. Җиңел, Дина Маратованың да китүе бәлки кирәк түгелдер. Дина Маратованың үз башы белән эшләве кирәк. Әйткәндә, монда бит Ландышта миндә дингә каршы бер сүз дә Динәгә мин мәсәлән бер сүз дә әйтәсем килми. Чөнки мин аны белән ул бик ачык йөзле, бик күңелле шундый кыз иде. Аны белән бик адекватный, бик җиңел генә аралашырга буладыр теге күңелле кеше. Менә хәзер ничек икән белмим. Минем уйлавымча, мин анда күптән инде шул сферада кайнамыйм. Шуңа күрә менә Ландыш әйткән сүзеннән генә әйтә алам. Кешеләр үзгәрде. Бәлки шуннан да ниндидер теге влияние бармы инде белмим. Benim de sorum var. Videoda siz üzerine yazdırgansız. Başka җырчыларга да бит инде үзгә килгән. Әнә бергәләп яздырыгыз булмагымы сезгә? Мин бер кешегә дә мөрәҗәгать итмәдем. Ул минем уем. Мин тормыш иптәшем белән генә сөйләшеп, шундый фикергә килдек. Ничектер җиткерергә кирәк бит. Миңа Фәрит кенә ярдәм итте. Бөтен җырчылар хәзер үзләре шалтыратып, үзләре күптән сез күргәнсез инде комментарийларны укып барам. Күптән кирәк иде инде. Күп түздек инде. Баралар эшләрендәдер, күңелләрендә калгандыр. Шуңа күрә мин аңа бик сөендем. Мин үзем генә түгел икән. Минем сүзләрем буш түгел икән дәлилли менә бу әйбер. Артистлар бер әле нәрсә эшләде дөрес түгел дип әйткән җырчыны мин күрмәдем. Сез күрмәгән булсагыз. Bu teksti kim yazdı? Bir ağır hapisten şöyle yazdınız. Үзебез күңел тексты бу. Күңелдә нәрсә бар, нинди сүз бар, шуны яздым. Аны бит инде уйлап чыгарырга кирәк түгел, ул башта бар. Башта булган әйт. Siz aytdınız, uşaqlarga da sizdən kitlәş авыр, мин дә укый башладым дидегез. Мин аңа бөтенләй яман. Укый башладым? Укый башладым дидегез. Нәрсәне укый башладым? Sizdən kitlән җышларга авыр, мин укый башладым. Мин әйтмәдем, укый башладым дип. Бәлкидер саңламагансыз. Саңламаган. Яңа хәбәр дәсмәдә дисез. Юк, мин укыган кеше, ләкин мин политолог. Казан дәүләт университетын бетердем. Юк, пауза дигән сүз юк. Барс медиадан киттем. Татар эстрадасыннан китмәдем. Сөйләмәсеннәр. Мин уйлыйм, хәл итербез инде. Закон бит инде бер. Ул бит инде закон буенча эшлибез, әлбәттә инде. Минем яңа җырларым бар. Бик күп җырлар хәзер яздырасы бар. Бик күп җырлар җыелды. Анысын инде без анысын эшлибез. Ярар, Барс медиага, чынлап та Барс медиадагы закон буенча Барс медиага теркәлгән икән бу җырлар, аларны тимәмен. Бүтән җырлар яздырмын. Яңаларны яздырам. Алар бар. Алар бар. Аллаһка шөкер бар. Тарихлар бар. Әллә бу видеоның шушы вакытта чыгуы нәрсәдән бәйлеме? Сездә алда концерт тора бит, Иркәнең дә концерт тора. Причем монда концерт? Мен шуңа гына бу нинди концерт рекламага түгел, концерт ул ай сайын, көн сайын була. Иркә шулай концертына чакырган кебек. Ну, Иркә үзенә шулай белмим, үзе мин белмим, мин Иркәгә язылмаган, ул мине беренчедән блокка куйган инде. Нәрсә булгандыр ул ярар. Мин аны белмим, нәрсә язадыр ул. Ләкин үзенә уйлагандыр шулай реклама ясарга яра чакырсын. Минем билетларым күптән биткән иде. Причем монда реклама кирәк миңа реклама. Ладно, бу әйберне, менә бу пресс-конференция, менә бу видеоны кичә шушы кылган. Концерттан соң куярга кирәк түгел иде. Чөнки концерт алдыннан куркыйсызмы? Ниндидер хәл булыр концертта. Концерт үзелер дигән. Чөнки
Мин әйтим. Ашыкмадыгыз микән? Юк, бу пресс-конференция булырга тиеш түгел, планлаштырмадык без аны. Просто теге роликтан соң комментарийлар. Роликтан соң гына уйладык без аны. Журналистлар шалтырата башлагач, иптәшләрне. Роликны концерттан соң. Концерттан соң куярга кирәк. Нәрсәсе барсын, концертлар бит ул көн сайын. Причем монда минем атна сайын концерт, мин хәзер бит инде бу роликны куймыйм, минем концертым дип әйтә алмыйм. Ну, Казанда, Татарстан. Ну, юк инде эссәләр монда бит инде күренеп тора. Юк инде. Кая киттең? Ну, бит инде түз алмадым, чөнки әйтәм бит, киткәннән бирле миңа юристлар шалтырата, килегез, ниндидер документларга кул куярга кирәк, мин инде киткән. Хатлар язалар, монда нидәләр, тегендә әйтәләр, моны куймаска, тегендә нитмәскә. Ну, бит инде киткән очракта да мине җибәрмиләр. Аңлайсызмы, җибәрмиләр. Шуңа күрә миңа киртәләр куялар бөтен яктан да. Ничек мин моны әйтмим? Әйтәм. Нишләп мин генә әйтмәскә тиеш? Кеше әйтә, тыныч кына кит. Нишләп мин тыныч кына китергә тиеш? Кайчан алар тыныч утырмыйлар? Нишләп соң алар да тыныч кына эшләмиләр? Аларга бит тиюче кеше юк. Без бит беркемгә дә тимибез. Һәрбер кешенең үз юлы, үз тормышы. Шуңа гына күрә җыелган әйберне мин чыгарырга булдым. Мин генә түгел, мин генә чыгармадым, бөтен кеше чыгара хәзер. Күреп торасыз. Бөтен кеше үз фикерен әйтә. Бөтен теләгән җырчылар булачак, алар миңа шалтыраталар. Бәлки, күптән җырламаган җырчылар да килер. Һәрбер кешенең үзенең тарихы бар. Кем нәрсә белән булышасы килә, шу килә. Сез алдан курс белән кертәсезме? Әлбәттә, без пресс-конференция җыябыз икән, әлбәттә без бөтен кешене чакырачакбыз. Кемгә ул кызык, кемгә нәрсә. Һәм инде сүзләрем буш булмасын дип, инде зирәгенә барган әйбер түгел. Мин үземне алдакчы булмасын өчен эшлибез, куябыз, һәм бөтен әйбер булачак. Һәм чакырабыз бөтен кешене. Рәхмәт.